MTV. Xayrli kech do'stlar, siz Tatmus TV kanalini qaraysiz. Efirda top klip topshiruvi. Uni men Liliya Xayrulin olib boram. Bugungi topshiriqning temasi bigrak da o'zgachalikli. Aydagiz, rezidentlarimiz bilan urlashuv temasini aralashib olaylik hali. Belgili fakt, kichkina yoshda ko'pchilik bolalar urlashadi. Jirchilarimizning bunday odamga borganlari bormikan? Balki ular o'zlari urlashuv qurboni bo'lgandir. Hozir borisini da bilamiz. Boshladik. Hit paradimizga otdan so'yin kimdir kela, kimdir keta. Qarshi oling'iz, top klipda premyera. Agar klip sizga yoqsa ham siz uni hit paradda uzoqroq turib tilaysiz ekan, tovushlar yo'llag'iz. Жетмейсің бізге дейбіз хаман, шамды жетмей бізге керекті. Жаның үшіп көңілің сүрілгенде, бір жылысыз жетмей керекке. Жаның үшіп көңілің сүрілгенде, бір жылысыз жетмей керекке. Бір жылысыз жетмей керекке. Жылысы жетмей керекке. Бір жылысы жетмей керекке. Бір жылысы жетмей керекке. Туғаннар нексаң шул қадірлі, бір біздің қадірін білмейбіз. Көз алдында мұңлы жандар сола, біз оларны көе көрмейміз. Көз алдында мұңлы жандар сола, біз оларны көе көрмейміз. Біз оларны көе көрмейміз. Яудырабыз, алтыннар аны теңлейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Кімге керек ол сыңлаған сөзлер, шоны да бит аңлай білмейбіз. Шоны да бит аңлай білмейбіз.
Урлашу турында сорау биргәч, Ризат Рамазанов үзенең кечкенә чакта алма бакчаларын басуын сөйләде. Бактың исә җырчы иптәш малайлары белән кеше бакчасыннан алма урлый торган булган икән. Берничә тапкыр тотылган да булды. Әллә ни ярнәмиләр, тик сорап алырга кушалар иде дип сөйләде Ризат. Зинира үзләренең тулай торакта яшәгән вакытларын искә төшерде. Бер вакыт Ризатның өр-яңа джинсы чалбарын юып куйган идем. Киптерергә дип кухняга элдем. Бер көн чыкканчы чалбардан җилләр искән иде дип елмайды җырчы. Рамазановлар хит парадта TNTV Production төшергән бер тәп итеп үпкәннән клибы белән катнаша. Карыйбыз. Һәм кыйммакытан бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер тәпитер үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер тәпитер үпкәннән. Шатлыкны бүлешү. Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең. Вакыт бер шуларыңны калдыр дисең киләсең. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер тәпитер үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер тәпитер үпкәннән. Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк. Гомер юлыннан атларга миңа бары сине кирәк. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер тәпитер үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән, көнебез шулай башлана бер тәпитер үпкәннән. Көнебез шулай башлана бер тәпитер үпкәннән. Хит парадыбызда инде нишәнче атна ташлама дип җырлаучы Динара Рәхимовага урлашу белән еш очрашырга туры килми. Шулай да яшь җырчы бер күңелсез хәлне исенә төшерде. Динара 18 яшьтән үк эшли башлаган. Үзенең беренче хезмәт хакына җырчы әнисенә бүләк алырга теләгән һәм акчаны сумкасына салып куйган. Динараның бүләк алырга дип кибеткә керүе була, аның сумкасын урлап качалар. Шулай итеп, җырчының әнисе бүләктән, ул үзе беренче хезмәт хакыннан колак кага.
Артур Салихов топ-клип хит-парады караучылар өчен генә серен ачты. Кичкенә чакта җырчының берничә тапкыр урлашканы булган. Артур әнисеннән вак акчалар, кибеттән чупа-чупс, урамда сатып торучы әбидән сагыз урлаган булган. Әмма 11 яшьтә Артурның бу шөгыле үзеннән үзе беткән дә куйган. Бу гамәлләрем өчен әле дә бик үкенәм. Урлау бик начар эш дип белдерде Артур. Телең телгә бердә йокмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Бер сүз белән җимерелде барысы, бер селтәнү белән киселде. Үткәннәрне бик тиз онытырда, гафу итәр барың дисеңме? Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Телең телгә бердә йокмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Янып бетте безнең сөюләр. Дилә Нигъмәтуллина топ-клипта ялгыз үй җыры белән катнаша. Клипның коды 278, тавышлар юлларга ашыгыгыз. Жил сызгыра көзгө җилләр ялый, алар сузан инде моңсу ки. Авылымда минем басып тора, әниемнән калган ялгыз үй. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе.
Jäyler uzıp gitti, kışlar jite. Yaz kelse de tura bir üzi. Meni sağınıp küte bik sağına. Dört tereze anın dört gözü. Pıyalası parlanğanıma Sağışlarımı şulay ağalar Yıllar boyu kütken yalğız iğney Elle köz yaşları tamalar Jeyler uzıp gitti, kışlar jite. Yaz kelse de tura bir üzi. Meni sağınıp küte bik sağına. Dört tereze anın dört gözü. Jäyler uzıp gitti, kışlar jite. Yaz kelse de tura bir üzi. Meni sağınıp küte bik sağına. Dört tereze anın dört gözü. Tuğan oğlu tuğan nigiz qala. Yazmış yurta jirde kişini. Sağınsan da iyim, sargaysan da. Bir qaytırmın eli küt meni. Jäyler uzıp gitti, kışlar jite. Yaz kelse de tura bir üzi. Sağınıp küte bik sağına. Dört tereze anın dört gözü. Jäyler uzıp gitti, kışlar jite. Yaz kelse de tura bir üzi. Meni sağınıp küte bik sağına. Dört tereze anın dört gözü. Sağınıp küte bik sağına. Dört tereze anın dört gözü. Dört tereze anın dört gözü. Sizning muhabbating bayrami qizil tuya. Par bulbullarday sayrashib yashagiz umr bo'yi. Tuylar muhabbat gulining parlamatli shashagi. Balli jimishga aylansin shashakning kelashagi. Sizni qutlab gurli u bisharpat kugashi. Parli baxtlaringizga ko'zlar tiya ko'rmasin. Par bulbullarday sayrashib yashagiz umr bo'yi. Bugun sizning muhabbatning bayrami qizil tuya. Ani fatihasi baxtigiz oshqishi. Tuyig'iz porli turmushning tavgi matur bosqichi. Tegiz umr varidigiz qo'yib inglarga. Porli muhabbat guligiz tomir jaysin tiranga. Sizni qutlab gurli u bisharpat kugashi. Porli baxtlaringizga ko'zlar tiya ko'rmasin. Par bulbullarday sayrashib yashagiz umr bo'yi.
Bugün sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi. Siz bugün sihri dünyanın sığlandırgıç bakışı, yüreğimge bakıp tura siyuğigiz yoqtisi. To'ylardan parlaturmuş muhabbatning kuzgisi, so'rilmasin ortib tursin siyuğigiz kishi. Sizni qutlab girli urishaqot kugarshi, barli baxtlaringizga ko'zlar deya ko'rmasin. Bar bulbullarday sayrashib yashaysiz umr bo'yi. Bugün sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi. Bugün sizning muhabbatning bayrami qizil to'yi. Leyla һәм Рөстәм Галиевлар дуэтыннан урлашу турында Ләйлә сөйләде. Кечкенә чакта җырчы еш кенә әбисенә кунакка йөргән. Әбисе суыткычта куертылган сөт, русча әйтсәк, сгущенка саклый торган булган. Балачага баллай бер ярата бит. Әби урамга чыгып китү белән йөгереп кенә суыткыч янына киләм дә сгущенканы авызга агызам. Әбинең аяк тавышларын ишетсәм, йөгереп кенә кире барып утыра идем дип сөйләде җырчы. Галиевлар клипта "Кояшсың син" дип моңлана. Клипны бергәләп карыйк. Башкаларга инде бүленмәс. Болытлардан качып кала кояш, нурлар тезә-тезә күңелгә. Сине соң нурлар иркәлиме, инде кояш синең күгеңдә. Син дә Минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурлары. Сиңа ватып бүген иртәдә
Айратсафин белән DJ Радик инде ничә атна алдынгылар рәтен яулап 2 йөрәк, 2 яр дип җырлады. Ләкин ни кызганыч, тапшырубыз кагыйдәләре буенча без бүген алар белән саубуллашабыз һәм әлеге клипны хит парадыбыз кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Кадерле балам, бар анай, тәрәзәдән күзіңді алмайсың бит анайым. Бар берсәк тышка чык. Бар, яхшы балам, бар. Бүгін бізде гірлеп туй бара, матур үстәләр кырылган, дус туганнар жыйыла. Бір-біріне серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләрен җилкенедере, әше сүзләре. Үстимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Сөзімға барайын. Сұққан едім бір чибіркі сізлерге. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчала, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендере, әше сүзләре. Үстимәсен пар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Дуслар, туганнар, чын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Bilməsin pары məngə bергə bulsunlar. İki yürək, iki yar, ikisi də gashıklar, vəqdə birib balda kiyib qanatlanıb uçdular. İki yürək, iki yar, ikisi də gashıklar, vəqdə birib balda kiyib qanatlanıb uçdular. Дамир Зиннатуллинның бер кашанда кеше әйберенә тигәне юк. Әни кечкенәдән әйтеп үстерде. Кеше әйберенә тиергә ярамый. Минем хәтта дусларымны нәрсәдер урлаудан туктатканым да булды. Минемчә, кеше әйбере барыбер файда китерми, проблемаларны гына арттыра дип сөйләде Дамир. Яшь җырчы топ клипта TMTV Production төшергән тагын да клипы белән катнаша. Сүзне Дамирга бирәбез. Сүнгән хисләр синең янда кабына, онытылган мәхәббәткә табына. Серле күзләреңә сөеп карыйм да, сөям сине сөйгән саен тагында. Тагында, сагынам тагында,
Geler biz yanadan dünyaga Alıp gitse yazmış türlü yaklarga İzlep tapıp senin önler yanından Aşık bulur idim belki dağında Dağında, sağınam dağında Sen hatta yanımda bulsan da Zor ümit birdin hıyalımının Sönügen şağında Dağında, sağınam dağında Sen hatta yanımda bulsan da Zor ümit birdin hıyalımının Sönügen şağında Sağınmağın duymuş sağır zarında Lakin bilmey mehabbetinin barında Elde yarı canım seni var yanımda Yaşım sana bulgan söyü hakkına Dağında, sağınam dağında Sen hatta yanımda bulsan da Zor ümit birdin hıyalımının Sönügen şağında Dağında, sağınam dağında Sen hatta yanımda bulsan da Zor ümit birdin hıyalımının Sönügen şağında Рамиля һәм Рамил Хайретдиновларның үзләренең урлаганнары булмаса да, урлау белән очрашканнары бар. Мәсәлән, Рамилнең мәктәптә укыганда телефонын урлаган булганнар. Башта кем икәнен белмәсәләр дә, соңрак урлаучыларның исеме ачыкланган. Ул Рамил дустым дип уйлап йөргән бер кеше булган. Иң мөһиме, әлеге кеше гафу үтенгән һәм Рамилга телефонның акчасын кайтарган. Урлаган кешенең эшләре бармы аның? Ходай барысын да күрә дип белдерде җырчы. Менің де сәхнеге шығасым келе. Бая инде. Монда былай да артисттар буа буарлык. Сенің білем бір хатын да тұра алмай. 99% хатын кыз минем белән булырга тели. Главнее всего погода в доме. Салланып әйткән сүзеңнән Нидер булды минем йөрәккә Сәхнеге чыкмады. Үпкәләмә юка былым Әйтеп сайрый сиңа тирәктә Көл, көл, кül, көлмәле, көлмәле Шаяртып җаныма тимәле Кил, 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 киләле, киләле Кирәкми димәле Көл, көл, кül, көлмәле, көлмәле Шаяртып җаныма тимәле Кил, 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 киләле, киләле Кирәкми димәле Син улма тур усаллаганда Ике битең алмада яна Шаянда улы күңелеңә Мин дә гашык сиңа Көл, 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 көлмәле, көлмәле Шаяртып җаныма тимәле Кил, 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 киләле, киләле Кирәкми димәле Көл, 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 көлмәле, көлмәле Шаяртып җаныма тимәле Кил, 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 киләле, киләле Кирәкми димәле
тиңнәр безгә, тик шулай да без җаным бергә. Мәхәббәт барысын тигезли, бәхетле яшәрбез гомергә. Көн көлмәле, көлмәле, шаяртып җаныма тимәле. Киләле, киләле, кирәкми димәле. Көн көлмәле, көлмәле, шаяртып җаныма тимәле. Киләле, киләле, кирәкми димәле. Киләле, киләле, үбеп яралыйм әле. Киләле, киләле, кирәкми димәле. Кирәкми димәле. Топ клип хит парада дәвам итә. Бүген без урлашулар турында сөйләшәбез. Интернеттагы мәгълүматка ышансаң, урлашуларның иң популяр төре акча янчыгын урлау. Барлык урлауларның 30%-ка якыны акча янчыгына туры килә икән. Моның нигә шулай булуын аңлатып торасы юк. Акча универсаль әйбер. Ул барлык кешегә дә килешә. Шуңа күрә дуслар, акча янчыкларыгызны карап йөрегез, игътибарлы булыгыз. Мәхәббәт булып туладың, сине очратып
туйган сөйлеуден кем туйган. Хит парадыбызның алдагы позициясендә Лилия Муллагалиева. Бу резидентыбызның да урлашу белән бәйле хатирәсе бар булып чыкты. Тулай торакта яшәгәндә тумбочка астында акча тапкан идем. Нишләптер шул акчаны үзенә алдым да тиененә кадәр тутып бетердем. Соңрак акчаның кемнеке булуы ачыкланды. Урлаучыны эзләделәр, әмма таба алмадылар. Миңа шунда бик уят булган иде дип сөйләде Лилия. Берничә ел үткәч, җырчы акчаны алу турында хуҗасына әйтә һәм ул кешегә ярдәм дә итә. Әмма үкенү хисе Лилияны һаман да борчый икән. Sağışlanma ömür uza diye Sen koyğırma yaşılık ütkenige Ütkeni gibi oldu yılağına Uzdu diye portlık tütkenige Ütkeni gibi oldu yılağına Uzdu diye portlık tütkenige Bugününe şükür itip yaşa Balaların senin yanında Onlar senin nesil devamcısı Yaşav derdi üstü canına Yazlar öter, ondan şeyler jiter Gönürünün de bulasın kızları Her günüge de işitirge yasın Hep gemen digen sözlerini Her günüge de işitirge yasın Hep gemen
Урлашу турында сорагач, Мәдинә студент елларында иптәш кызы белән булган күңелсез хәл турында сөйләде. Троллейбуста барганда иптәш кызының сумкасын кисеп, акча янчыгын урлаганнар иде. Шул вакытта акча янчыгыннан бигрәк сумка жәл булды. Чөнки акча янчыгында акча юк иде. Ә менә ул сумка белән дустым әле тагын берничә ел йөри алайды дип уртаклашты Мәдинә. Хит-парадта җырчы TMTV Production төшергән «Вакыт җитмәде» клипы белән катнаша. Микән әнкәй йомшак сүзләр табып яратуым сиңа әйтмәдем кара каршы утырып ешрак синең белән чәй эчәргә вакыт җитмәде күңелеңне тыңлар өчен вакытымны ник соң бераз сарыф итмәдем яргаланган кулларыңа башым салып сыенырга вакыт җитмәде нигә микән димән исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде Дөнья кудым һаман эшкә чаптым аңа карап эшем бетмәде бетмәс эшем ташлап утырып яннарыңа хәл сорарга вакыт җитмәде беләмән кәй соңгы сынагыңнан мин кызыңны мәхрүм итмәдең эш балама яратуны бирдем кәй никтер сиңа вакыт җитмәде нигә микән димән исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде
Vaqt жетmedi. Дуслар, яраткан клипларыгыз өчен 1320 номерына тавыш сүзен һәм клипның кодын язып, тавышлар юллый аласыз. Тавыш бирү безнең рәсми сайтта да бара. Яраткан клипларыгызның язмышы сезнең кулда. Менә күрәсезме? Сез тавышлар бирәсез, ә яраткан җырчыларыгыз җиңүчеләр рәтендә. 3нче урын иясе сезнең экраннарда. Sızıysın sen kayışak tünleri Ükeleme seni mina yüreğim Akıl verdi köprüden başlarıma Mine işitmesen canlıkla Aşkınma yürek Aşkınma Ötken bitkenler yalan Aşkınma yürek Aşkınma Belem kaydırıydın yanına Aşkınma yürek Aşkınma Ötken bitkenler yalan Aşkınma yürek Aşkınma Belem kaydırıydın Anın yanına Элвин Грей, Радик Юльяхшин Роза клипы белән хит парадыбызда калуын дәвам итә. Әгәр сезгә клип яки башкаручы ошый икән, 1320 номерына тавышлар юллагыз дуслар. Элвинның коды 267. Менә шулай икенче урынга да килеп җиттек. Каршы алыгыз.
Шамсинаның реаль тормышта урлашу белән очрашканы юк. Әмма яшь җырчының карак ролен уйнаганы бар. Бер фильмда Лия кешеләрнең кесәләрен чиз тартып йөрүче булып төшкән. Бу роль минем өчен бик кызыклы булды. Тик реаль тормышта андый рольләр уйнарга язмасын дип белдерде Лия. Уйларымны белмисең клипы өчен тавышлар юлламый калмагыз, карыйбыз. Топ клипның абсолют тизеры сезнең экраннарда. I wanna be mad. Do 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 do. Bu arada bir yaşıp geliysin, babasın getirili sebepler. Nefretli kara füzekne özesin, bitin bulup değeri yeşiller. Rencidir yediyen uyum yok da, başka şerelekin koymuşsun. Yüreğimde şişme gebe kurup, durgan kislerimle duymuşsun. Yüreğimden döp döp iterim, tipkelerin iyiye sezimisin. Yuvaldasın ki işte kilimi bir, esinülerimde bilmişsin. Yüreğimden döp döp iterim, tipkelerin iyiye sezimisin. Yuvaldasın ki işte kilimi bir, esinülerimde bilmişsin. Bir tilagim bir şey yoklatmay, nişik aytirga da söz topmayım. Yalnız kaldırırga aşık maşık, ko'ngil eshiklarin men yopmayım. Yüreğimden döp döp iterim, tipkelerin iyiye sezimisin. Yuvaldasın ki işte kilimi bir, esinülerimde bilmişsin. Yüreğimden döp döp iterim, tipkelerin iyiye sezimisin. Yuvaldasın ki işte kilimi bir, esinülerimde bilmişsin. Yo'g'altirga hech de tilamim bet, turmushim muhabbat kiri indi. Yo'g'altirga hech de tilamim bet, turmushim muhabbat kiri indi. Yüreğimden döp döp iterip, tipkelerin iyiye sezimisin. Yo'g'altasın hech de kilmi bir, esinülerimde bilmişsin. Yüreğimden döp döp iterip, tipkelerin iyiye sezimisin. Yo'g'altasın hech de kilmi bir, esinülerimde bilmişsin. Yo'g'altasın hech de kilmi bir, esinülerimde bilmişsin. Esinülerimde bilmişsin. Esinülerimde bilmişsin. Шуның белән тагын бер тапшыруыбыз акырына якынлашты. Бүген без резидентларыбыз белән урлашу турында сөйләштек. Шунысы аңлашыла. Урлашу яхшылыкка илтми. Төгәл бер атнадан күрешербез дигән өметтән мин Лилия Хайруллина сезнең белән саубуллашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.